Шактый күп кеше җәй үткәнгә, якты кояшлы көннәргә алмашка, көзге сагышлы көннәр килгәнгә кәефсезләнә, ләкин берәү дә мондый халәттә калырга теләми. Тизрәк элекеге хәлгә, актив тормыш рәвешенә кайтырга, күңеллекне кайтарырга хыяллана. Әлеге тапшыруда көзге күңел төшенкелегеннән ничек котылырга икәнен ачыклыйбыз. Эфирда яшьлек тавышы һәм мин Юлия Зарга. Күңелсез әлбәттә, ләкин саубулашырга кирәк. Бүген без алтагы җырчыбызны озатабыз. Biz аны көттек, һәм ул ниһаят безнең хит парадыбызга килеп җитте. Каршы алыгыз, атнабызның премьерасы. Җәйге авыл кишләре дип аталган җырны башкаручы йолдызыбызның кәефен җыр һәм моң күтәрә. Җырчыбыз дәртле җырлар башкарганда тамашачы җыелышы биергә чыкса, бу Газинур Халимов өчен чын бәхет. Шымыр тисләре Кичкенә дә истән чыкмый Җәйге авыл
kişleri Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini şu avul kişleri Yürür idim uğramında Dalyan garmon oynatıp Yoklap yatkan avulımının Yaşın kartın uyatıp Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Jaygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Kure kalasam Aşar idim yüreğim Uyanıma olup nazılap Birer idim büleğim Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Su boyuna Gülge kormak salırmın Yıllar yuğan sabı şakının Belki izin tabarmın Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Şeygi avul kişleri şu pişen hisleri Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini Yüreklerini dertlendirip uyatadır hislerini şu avul kişleri Динар Зенгиров актив тормыш рәвеше алып барырга киңәш итә. Моңсуланырга нәрсә мәҗбүр итә? Өйдә телевизор каршында утыру, майлы ризыклар, спорт белән шөгыльләнмәү яки җәяү йөрергә иренү. Булар кешенең эмоциональ торышына тискәре йогынты ясый. Кәеф күтәрелсен өчен күбрәк хәрәкәтләнергә кирәк. Sirleşmen dolgan oyga Sular aga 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 agam suyulan taba Karşı
Алдагы җырчыбыз төшенкелеккә бирелергә яратмый. Шулай да андый шаклар булгалый. Бу очракларда Чулпанның кәефен музыка күтәрә. Бию көйләре, кызыклы видеолар тормышка позитив карарга тырыша һәм яраткан тамашачыларыбызга да матур кәефләр тели. Тормыш ямле бергә чактагына, бергә чакта дөнья түгәрәк. Шул вакытта берең бала булса, берең була матур күбәләк. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Менә шулай гомер буйларына кулсаң иде җырлап күбәләк. Көнең матур, төнең тыныч үтәр, яшәгәндә генә бергәләк. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Минем дә бит килә һаваларда, күбәләкләр кебек очасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Яратамын сине генә диеп, җылы иннәреңнән кочасың. Мирабель Сакаеваның кәефен булай гына төшереп булмый. Юкка барга бөтенләй игътибар бирми. Кәефне күтәрү бик җиңел. Көн кояшлы, матур булса да сөенәм. Табигать матурлыгы да кәефне күтәрә ди ул. Газиз җаным диеп, күңелемә тиеп, дәшәсем бит миңа син генә. Йөрәгемә тулып, сихри бер нур булып, күзләреннән бәхет түгелә. Син
Başka şiitler yüreğimde büyükler Görüp köpmek gitti buralım Tik sen gene bütün hayalarda yürürken Yanlarına şam tavralım Sine şanasın mı har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salası Sine şanasın mı har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salası Sen bilen gene mine yaktı jirde Kirek güzler kışlar hem jeyler Canım canıtayım seni kurgen sayım Gülümde şeşek otta güller Sine şanasın mı har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salası Sine şanasın mı har bir suluşuna Sinen bilen gile olası Kişin gözüm yamak Tanlarda uyanıp inlerine başım salası Яктылык җитмәү депрессияга һәм стресска бирелүнең иң еш очрый торган сәбәбе. Көз һәм кыш яктылык аз булган ел фасыллары. Статистика буенча, әлеге сәбәп аркасында һәр икенче кеше депрессиядан интегә. Мондый торыштан котылу өчен кайбер илләрдә яктылык терапиясе дә тәкъдим итәләр икән. Ярый, көз темасын читкә куеп, алдагы клипка тукталып китик. Yanlarına big yaşkına kilsem de min ayırsa da sineminden iki adım bulmay atla jir astına üze yırak bizning ara üze yakın iki adım bulmay atla jir astına üze yırak bizning ara üze yakın iki adım ayıra bizni iki adım birgene kat işler idim senin davşın sığılıp yalıyım iştesin min yanında ara yakın emma yırak yok cevabın sığılıp yalıyım iştesin min yanında ara yakın emma yırak yok cevabın
İki adım oraları iki dünya. İki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağınığa. İki adım gittin yere mengelikке ara yakın düzme yürek sağınığa. Ara yakın düzme yürek sağınığa. Миләүша Рамазанова бу атнада зур уңышларга ирешә. Кәефенә килгәндә дуслары, якыннары янында булып, бергә сөйләшеп, шәйләр эшеп утыруда тормышын ямьләндереп җибәрә. Саф һавада йөрү, тәмле ризыклар ашау, сау-сәламәт булуы булар барысы да яхшы кәефнең серләре.
TMTV телеканалы үзеннең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез безнең тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль челтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Алтыннарга теңлибез вакытны, ташкын кебек ярсып аксада, көтә-көтә сизмибез кайчакта, таң артыннан таңнар атса да. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Ашкынабыз алга ашыгабыз, бар дөньяны килә кычасы, җиңел генә күккә күтәрелеп, кошлар кебек килә очасы. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Зәңгәр күктә йөзгән болытлардай, агыла да гомер агыла. Сабыр иткәннәргә бу дөньяда бәхет ишекләре ачыла. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Вакытларны ашыктырма дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың өметең. Оксана Мухаммадиева тәҗрибәсе буенча, әлегә кара шоколад кәефне күтәрү өчен иң яхшы ысул булып санала. Шулай ук башка продуктларда кәефне күтәрә ала. Слива, инжир, банан, хөрмә, алма һәм финик җимеше. Күл өстендә парлап йөзә ак кошлар. Синең белән дип язылган язмышлар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле пар. Җаным, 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 икәү генә без бергә. Җаным, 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 бик тә бәхетле
Жаным, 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 икәүгенә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәүгенә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Кырказының камышлыкта ыясы. Күңелемнең юк бит сине уйлап туясы. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә бәхетле бар. Хит парадыбызда бары бер урын калды. Беренче баскыч. Җиңүчебезне билгеләгәнче, тапшыруыбызны искә алыйк. Җәйге авыл кичләре, шул пешән исләре, йөрәкләрне дәртләндереп уятадыр хисләрне. Шул авыл кичләре. Сулар ага, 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 агамы су юлын таба. Каршы йөзеп, агаманарга юлларым сиңа таба. Ayırar izle, iki adım. Bir gene kat işler idim, senin davşın. Sığılıp yalıyım iştesin mi? Min yanında, yine yanında. Ara yakın, emma yırak, yok cevabın. Вакытларны ашыктырма, дускай, һәр нәрсәнең була үз сәгате. Сабыр канатларың көчле булса гына, шынга ашар хыялың, өметең. Жаным, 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 икәү генә без бергә. Жаным, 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 бик тә
күбрәк ял итегез дип башлады сүзен Газизә. Ял елның теләсә кайсы вакытында мөһим. Аннан башка нормаль тормыш алып баруны күз алдына да китереп булмый. Көзге вакытта төшенкелеккә биреләсез икән, үзегезгә артык эш алырга кирәкми. Бар дөньяны тыңлы каплаган иде. Без очрашкан бу минутта таңда атлаган иде. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер минутта күзләребез очрашып таныштылар. Бер-берсеннән аерыла алмый яратып кавыштылар. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Без бәхетле бар идек. Бер минутың кавышуы мәңгелек булсын иде. Йөрәкләрдә гомерлеккә мәхәббәт булсын иде. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер минутка бу дөньяда без бәхетле бар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Бер-беребезгә насыйп булган сөеп туймасар идек. Сөеп туймасар идек. Шопинг бу минем өчен төшенкелектән чын дава. Әгәр яңа әйберләр яратасыз икән, сезгә кибетләргә барырга кирәк. Яңа шарф, киемнәр, сумка алыгыз. Бу кәефегезне күтәрә торган теләсә нәрсә булырга мөмкин. Яңа төсләр бөтенләй яңа кичерешләр бүләк итәчәк. Шуның белән бүгенге хит парадыбыз ахырына якынлашты. Сезнең белән булдым мин, Юлия Зарга. Исән, сау булыгыз. Төшенкелеккә бирелмәгез.